Эфирда Татарстанның көньяк-көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Гөлназ Гизатуллина. Исәмсез. Бүгенге программада. Әлмәттә кыш нинди булачак? Яңа оешма бизәлешне яңача тәкъдим итә. Дуслык микрорайонында яңа мәчет ачылды. Аның төзелеше 6 ел дәвам итте. Әлмәтләр генә түгел, күрше-тирә төбәкләрдә яшәүчеләр дә аның төзелешенә өлеш кертте. Волонтерлар, студентлар һәм укучылар лого сүзәге акциясе 100 кешене берләштерде. Сезон башыннан алар 10 шимбә уздырган. Әлмәтләрне яңа ел бизәлеше һәм кышкы программа турында фикер алышырга чакыралар. 30 сентябрьдә сагат 11-дә Нур үзәгендә ачык воркшоп узачак. Кышкы сезонда җәмәгать киңлекләре һәм шәһәрнең яңа ел бизәлеше турында үз фикерен җиткерергә теләгән һәркем килә ала. Воркшоп форматы коллектив фикер алышуны һәм идеяләр тәкъдим итүне күздә тота. Чара 2 өлештән торачак. Керешелешендә воркшопта катнашучыларга шәһәрнең агымдагы кышкы программасы, аны оештыручылар һәм хәзерге вакытта булган проблемалар турында җиткерәчәкләр. Икенче өлештә 4 төркемгә бүленеп, воркшоп әгъзалары Әлмәтнең кышкы программасы буенча ихтияҗларны билгеләргә, идеяләр һәм тәкъдимнәр булдырырга, шулай ук бизәлеш мисаллары белән проект төзиячәк. Соңрак һәр төркем аларны тәкъдим итәчәк. Әлеге идеяләр паркларда кышкы программаны булдыруда файдалана алачак. Аны исә Әлмәт җәмәгать киңлекләре дирекциясе камилләштерә. Әлегә шәһәр халкым яңа ел бизәлешен әнә шулайрак күрә. Яркие огни, улыбки на лицах. Чтобы елки 10 показали у нас в кинотеатре, либо вообще на всю публику. Каждую неделю какие-то прикольные праздники, вот как карапуз. Например, оформление было в бело-золото-черных цветах. Автобабай бәйгесендә катнашучыларның гомуми стажы 500 еллап тәшкил итә. Өлкәннәр көне алдыннан машина йөртү осталыгы һәм юл хәрәкәте кагыйдәләрен белү буенча чираттагы ярышлар узды. 12 катнашучыга 20 тест сорауына җавап бирү һәм машинаны фигурлы йөртү этабын үтү бурычы куелды. А сколько времени у участников? 20 минут. 20 минут. Как думаете, этого достаточно? Конечно, кто знает, им этого очень даже достаточно. Беренче катнашучы биремне 4 минут ярымда тамамлады. Александр Куликов машина йөртү таныклыгын 48 ел элек алган. Ул бөтен вакытын диярлек руль артында үткәргән. Машина йөртүчедә механикта һәм юл куркынычсызлыгы буенча инженерда булып эшләгән. Александрны автобабай конкурсына иң беренче чиратта кызыксыну алып килгән. Александр шәхси уңышыннан тыш юллардагы вазгыятькә нәтиҗәләр дә ясый. Фаҗигаларның төп сәбәбе гадәти игътибарсызлык юл. Юл иминлеге белгечләре дә аның белән килешә. Елдан-ел традициялар үзгәрми. Бәйге өлкәннәр көне алдыннан сентябрь ахырында үткәрелә. Катнашучылар саны үзгәрүчән, әмма уртача 12-15 кеше килә. Быел мәйданчыкта ир-атлар гына очрашты. Автомобильләр быел юк иде. Сынаулар исемлеге дә шул ук. Беренче станция юл хәрәкәте кагыйдәләрен белү өчен тест тапшыру, икенчесе машинаны фигурлы йөртүдән гыйбарәт. Соңгысында Рафик Лотфуллинга тиңнәр юк. Юл транспорт һәлакәтендә травматизм һәм үлемнең еш очрый торган сәбәпләрен ул ишетеп кенә белмим. 30 ел ул дәүләт автоинспекциясе сафларында хезмәт куя. Хәзер махсус таянка белән җитәкчелек итә. Биргән машиналар шул исәптән авариядан соң да автомобильләр китерелә. Бәйгедә 3нче урынны Юрий Фролов алды, 2нчене Александр Куликов яулады, җиңүче булып Рафик Лотфуллин танылды. 2нче һәм 1нче урыннарны яулаучыларга юл йөрү кагыйдәләрен яхшы белүче һәм машина йөртү остасы дипломнары да бирелде. Җинаять юлы белән акча эшләүчене ни көтәм? Хокук сакчылары әйтүенчә, яшенә карап аны 20 елга кадәр ирегеннән мәхрүм ителергә мөмкин. Әлмәт шәһәр судында балигъ булмаган наркокурьер эше каралды. 16 яшьлек гаепләнүчегә тыелган матдәләрне зур күләмдә сатуда гаепләү белдерелә. Җинаятьчел эшнең нинди борылыш алуы хакында алдагы материал. Җинаять тарихы 23 елның 28 февральнан 30 мартына кадәр башлана. Ул чорда 16 яшьлек гаепләнүче интернетта белдерүгә юллаган. Мессенджерда эшкә яллаучы белән элемтәгә керә. Җинаятьченең беренче эпизоды 23 елның 30 мартында башлана. Эш бирүче үсмергә яшерен урынга наркотик калдырырга куша. 4 граммга якын матдәне яшерен урыннан алып, ул аны шәһәр йортларының берсе янында койма торбасына күчерергә тиеш була. Киләсе күрсәтмә 4 апрельдә килә. Бу ел гаепләнүче берничә төргәктә 43 граммга якын тыелган матдә тарату бурычы куела. Әмма эшкә наркоконтроль хезмәткәрләре кушыла. Тоткарлаганда яшьсмердән 35 граммга якын көчле матдә тартып алына. Хокук сакчылары наркоҗинаятләргә ешрак балигъ булмаганнар җәлеп ителүен билгели. Эшнең барлык шартларын исәпкә алып, яшьсмергә тәрбия колониясына 4 елда 6 айга җәза билгеләнә.
Ознакайдан Донецк һәм Херсон шәһәрләренә чираттагы гуманитар йөк озатылды. Әлеге саваплы эштә район халкы, җитәкчеләр, хезмәт коллективлары катнашты. Ярдәмнең төбелеше хәрбиләр үзләре сораган кирәк-яраклардан тупланды. Чираттагы гуманитар ярдәм җибәрәбез Ознакай районыннан. Монда инде үзебезнең шәһәребезнең, районыбызның күп оешмасы катнашты. Халык бик актив катнашты. Авылларыбыз бик актив катнаша инде һәр вакыт. Алар инде bütün кирәк-яракларны, нәрсәне сорыйлар безнең хәрбиләребез, безнең егетләребез, алар инде әзерләп, оештырып, үзебезнең авыл советы башлыклары белән бергәләп шушы кирәк әйберләрне алып килделәр. Гуманитар ярдәм сыйфатында азык-төлек, дарулар, газ баллоннары, генераторлар һәм башкалар әзерләнде. Хәрбиләрнең гаиләләре дә якыннарына исемле посылкалар җибәрде. Ерак юлга 2 транспортта тәҗрибәле машина йөртүчеләр кузгалды. Районда иң зур халык төзелеше ахырына якынлашты. Кичә Дуслык микрорайонында яңа мәчет үз ишекләрен ачты. Мәчет халыкка хезмәт итәргә дип, яшьләрне өндәргә, алар белән шул барга, укытучылар алып барга, гомумән халыкка хезмәт итү ният иде. Әлмәтләр һәм дин әһелләре аны юкка гына халык төзелеше дип атамыйм. Аны сафка кертүгә микрорайон халкыннан тыш илнең күрше төбәкләрендә яшәүчеләр дә кушылган. Җитди кыенлыклар 20 елдан төзелешнең 6 елында барлыкка килә. Алар безнең телекомпанияга да ярдәм сорап мөрәҗәгать иткән иде. Ниһаять тагын 3 елдан соң мәчет төзелеше тәмамланды. Биредә 2 намаз залы, мәдрәсә сыйныфы бар, мәчет 150 кешегә исәпләнгән. Алдынгылар хәрәкәте сафларына 27 остаз өстәлде. Мөгаллимнәр, җәмәгать эшлеклеләре һәм студентлар. Хәзер оешма Әлмәттә 30 бүлектә урнашкан. Алар уку йортлары һәм яшьсмерләр клублары базасында эшли. Галстукларсыз, әмма билгеләр һәм беләзекләр белән Совет пионериясе эшен дәвам итүчеләрнең үз атрибутикасы бар. Яңа остазлар алдынгылар хәрәкәте сафларына керде. Алдынгылар Әлмәткә быел гыйнварда килдем. Шул вакытта алар үз эшләрен шәһәр мәктәпләрендә башлады. Беренчесе исә планетарийда космонавтика көнендә ачылды. Соңрак оешма яшьсмерләр клубларына шул ук вакытта алар урнашкан ишегалларына да барып җитте. Яшьләр министрлыгы ярдәме белән алар шәһәр экстремы буенча урам тур турниры уздырды. Гомумән яшьләр шәһәр тормышында актив катнаша. Җәмәгать эшлеклеләре, мөгаллимнәр, юл иминлеге яшьләр сәясәт өлкәсе белгечләре һәм студентлар, волонтерлар гомумән алганда 27 кеше остазлар сафын тулыландырды. Розалина Сәлимова хәрәкәткә быел җәй башында эләгә. Ул Әлмәт нефть институтының 2нче курс студенты, мәктәп эскәмиясеннән үк волонтерлар сафында социаль юнәлештә эшләгән. Остазлар арасында стажлы укытучылар да бар. Сабина Менди Асанова 17 елдан Россия укучылар хәрәкәтенең җирле бүлеген җитәкли һәм тәрбияләнүчеләрнең иң мөһиме күңелләренә хуш килгән шөгыль табуларын тели. Сәяхәтләрдән ял итүдән һәм төрле форумнарда, фестивальләрдә катнашудан тыш оешма үз әгъзаларына һөнәри юнәлеш бирү сменаларын һәм шәһәр тормышында турыдан-туры катнашырга тәкъдим итә. Логос үзәге волонтерлары шәһәрне чистарак итик, экология һәркемгә шиғары астында чираттагы акция оештырды. Бу юлы экологик команда 10нчы мәктәп тирәсендәге скейт паркны җыештырды. Логос үзәге акциясы 100 кешене берләштерде. Скейт парк территориясын җыештыруга волонтерлар гына түгел, 10нчы мәктәп укучылары да чыкты. Монда экологик акцияларны Логос үзәге быел март аеннан башлап үткәрә. Әлеге вакыт içендә волонтерлар, студентлар һәм укучылар 10га якын экологик өмә үткәргән. Узган атнада Менделеев урамында урнашкан чишмәне җыештырдылар. Экологик акция дәвам итәчәк. Әлеге проектны Логос үзәге грантлар конкурсында җиңү нәтиҗәсендә гамәлгә ашыра. Һәм ул Татарстан Яшьләр эшләре министрлыгы ярдәме белән үткәрелә. 27 сентябрьдә тәрбиячеләр көнен билгеләп үттеләр. Алдагы материал 40 елдан артык гомерен мөгаллим һөнәренә багыштаган Зәйнең 6нчы яшь бакчасында тәрбияче булып эшләүче хакында. Туп, сикер, сары, туп. Һәр иртә 6нчы яшь балалар бакчасының 2нче кечкенәләр төркеменә йөрүче сабыйларны яраткан апалары Зәния Закирова каршы ала. 15 баланың һәр кайсына аерым игътибар биреп, яратып, кызым, улым дип эндәшә ул. Зәния Нурулла кызы 35 ел инде бакчада тәрбияче булып хезмәт итә. Һәр баланың күңеле ак кагаз кебек. Нәрсә салсаң, бала күңелендә шул язылып кала. Монда инде балага, һәрбер балага аерым игътибар кирәк, аерым яратырга кирәк. Һәрбер әткәни белән игътибар кирәк. Һәрберсе белән уртак тел таба белергә кирәк.
Нәниләрне үз баласы сыман яратучылар гына бу хезмәтне башкара ала. Сабыйларны үз иткәнгә булачак һөнәрен дә Зәния Нуруловна балалар бакчасы белән бәйли. Элекке буын балаларына карый хәзерге буын балалары тизрәк өлгерә. Чөнки техника күбрәк кулланыла, телефоннар балалар телефонда балалар куллана белә, компьютерны беләләр балалар. Күбрәк сөйләшәләр, телефонда утырса да бала телефон белән эшләсә дә, балалар белән күбрәк аралашырга кирәк. Сөйләм телен үстерергә кирәк, әкиятләр, шигырьләр өйрәнергә кирәк. Гел елмаеп торучы, һәркемгә дустана мөнәсәбәтле ярдәмчел ханымны коллективта да хөрмәт итәләр. Бу барма. Алар һөнәри бәйрәмнәре көнне дә эштә, яраткан балалары янында. Авыр һәм җаваплы хезмәтләрендә тәрбиячеләргә без дә уңышлар телибез. Адилә Бурханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Көньяк Көнчыгыш хәбәрләре. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән саубуллашам. Үзегезне саклагыз һәм сәламәт булыгыз.